Шаян ТВ YouTube каналына бүген 10 меңнән артык кеше язылган. Көн сайын YouTube аша тапшыруларыбызны меңләгән тамашачы карый. Алар арасында чит илләрдә яшәүче милләттәшләребез дә күп. Иң популяр видеоны караучылар саны 125 меңнән артты. Шаян ТВ YouTube каналында 50гә якын тапшыру һәм сәхифә тәкъдим ителгән. Нәниләр Шаян әлифба, мин татарча өйрәнәм, Шаян пластилин һәм Шаян рәссам кебек танып белү тапшырулары аша татар телен өйрәнә. Яшьләр һәм яшүсмерләр өчен яшьләр тукталышы, калеп, төймә, банк тапшырулары чыга. Шаян ТВ YouTube каналында блогерлар зур эшчәнлек алып бара. Бездә көн сайын яңа контент. Кирегез, язылыгыз, лайклар куегыз. Шаян ТВ белән бу телне саклау менә безнең юл.